Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил аламин, ва салату ва саламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Әмма бәгъд. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһ ва бәрәкәтүһ. Мөхтәрәм җәмәгать, дөньяда яшәүче халыкларның кайсы берләре бу дөньяга ни өчен килгәннәрен аңлап яшиләр. Ә кайсы бер ишеләре аның белми, ни өчен бу дөньяга килгәнен аңламый. Ул фәкать мал җыю белән генә мәшгуль була, булып яши. Менә белмәгәннәр өчен мин бер-ике сүз әйтәсем килә. Аллаһы Субхана ва Тааля бу дөньяга кешеләрне ни өчен яраткан соң? Анарга үзе җавапны биргән. Коръәни Кәримдә ул бар. Кал Аллаһы Тааля: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун." Мин бу дөньяга җеннәр белән кешеләрне былай гына уйнап килеп яшәр өчен, дөнья күрер өчен генә яратмадым. Бәлкем мин аларны гыйбадәт кылыр өчен, ягъни үземә генә гыйбадәт кылыр өчен яраттым, ди. Кеше белергә тиеш бу дөньяда ни өчен яшәгәнен. Әгәр дә ул белмәсә, хаталы һәм гөнаһлы яши торган була. Менә инде бүген белмәгәннәр иншалла белеп калалар. Ләкин гыйбадәт кылыр өчен болай гына тоттың да гыйбадәт кыла башладың түгел. Аның өчен, мөхтәрәм җәмәгать, безгә гыйлем кирәк. Гыйлем булмаса, бер нәрсә дә эшләп булмый. Фән гыйлемен әгәр дә алып күз аллый торган булсак, фән гыйлеме булмаса, тракторда кабыза алмыйбыз, йөртә алмыйбыз, аларны төзәтә алмыйбыз, ремонтлый алмыйбыз. Шулай ук компьютерда да эшли белмибез. Һәм бер нинди дә эшләрне эшләп булмый. Завод, фабрикаларда гыйлем кирәк. Һәм шулай ук кешеләрне дә дәвалый алмыйбыз, әгәр дә тиб гыйлемен табиблар шикелле өйрәнмәсәк. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, гыйбадәт кылыр өчен дин гыйлемен өйрәнергә кирәк. Аны өйрәнү тиешле. Әгәр дә кеше аны өйрәнмәсә, ул вакытта кем буласың? Аллаһы Тааляның пәйгамбәре безгә талабул илми фаридатун аля кулли муслим. Гыйлем алу һәр бер мөселманга фарыздыр, ди. Әйе, намаз укыр өчен гыйлем кирәк. Әгәр гыйлем алмасаң, намаз укый белмисең. Коръән укыр өчен гыйлем кирәк. Әгәр дә гыйлем алмасаң, Коръән укый белмисең. Руза тотар өчен дә, хаҗ кылыр өчен дә, зәкят бирер өчен дә, корбан чалыр өчен дә, барысы өчен дә гыйлем кирәк. Гыйлемсез бер нәрсә дә эшләп булмый. Әгәр дә кайсы бер кеше әйтә торган булса, миңа аның файдасы юк дин гыйлеменең. Нинди файдасы бар? Ә менә дөнья гыйлеменең файдасын бик күп күрәм. Өйдә салам, машина да алам, рәхәтләнеп яшим, акча туплыйм, дөньяның бөтен почмакларына барып ял итәм, рәхәтләнеп төрле ризыклар алып ашыйм. Ә дин гыйлеменең нинди файдасы бар? Мәсәлән, намаз укып, нинди файда бар? Бер нинди файдасын күргәнем юк. Һәм руза тотучыларны карагыз әнә, ачтан киселеп яшиләр. Ач килеш файдасы бармы? Юк. Хаҗга баралар Меккәгә, арып талып, әлсерәп кайталар. Барысы да диярлек чирлиләр. Нинди файдасы бар дип әйтеше мөмкин. Мөхтәрәм җәмәгать, дин гыйлеменең файдасы ахирәт эшендә. Ахирәттә ул иншалла җәннәткә керер, гыйлем алып гыйбадәт кылса. Һәм дөньяда да аның файдасы бик күп. Ләкин бу кеше, әгәр дә шундый сүзләрне әйтә икән, аның акылында кимчелек бар. Ничек инде файдасы булмасын? Файдасы аның бик күп. Әгәр дә бу кеше, шундый сүзләрне сөйләүче кеше, намаз укырга өйрәнеп, гыйбадәт кылса, ул аны аңлар иде, ләкин аны аңлый алмый. Әгәр дә бер кеше әйтсә, миңа аның бер нинди дә файдасы юк, шуның өчен мин аны өйрәнмим дисә, ул кеше Аллаһы Тәгалә каршында имансыз булып санала. Аллаһы Тәгалә аны иманлыга саналмый. Хәтта үзе мин мөселман, мин Аллаһка ышанам дип әйтсә дә, иблис тә ышана, шайтаннар да ышана. Ләкин Аллаһы Субхана ва Тәгалә аларның берсен дә мөселманга санамый, имансызга саный. Шуның өчен, мөхтәрәм җәмәгать, инкар итә күрмәгез. Инкар иткән кеше имансыз була. Әгәр дә бер кеше әйтсә, минем бит әле хәзер вакытым юк, менә өйләндем генә, балаларым да күп, йорт җирем дә юк, фатирым да юк, эшем дә рәтле түгел, шуның өчен кая миңа гыйлем алырга инде дип, әгәр дә калдыра торган булса, ул кеше олы гөнаһлы була торган була. Белеп торсын, Аллаһы Тәгаләнең фарызын үтәмәгәчтен, ул кеше Аллаһ каршында гөнаһлы була. 24 сәгатьтән 10 гына минут, 20 минут я бер сәгать таба алмыймы? Йоклар өчен таба бит, ашар өчен таба бит, 8 сәгать эшләр өчен таба бит. Ничек инде 20 минут таба алмый? Аллаһы Тәгаләнең Коръәнен укырга я намаз укырга өйрәнергә ничек вакыт таба алмый? Вакыт табырга тиеш. Вакыт тапмаса, бу дөрес түгел. Тапмыйм дип әйтсә, бу дөрес түгел. Вакыт бар, мөхтәрәм җәмәгать. Дөрес иттереп аны бүлергә генә кирәк. Шулай иттереп нәтиҗә ясыйбыз. Гыйлем алыр өчен, гыйбадәт кылыр өчен гыйлем кирәк. Әгәр дә гыйлемне инкар иттереп алмаса, ул кеше имансыз була. Әгәр дә инде берәр сәбәп табып алмаса, ул кеше гөнаһлы була. Әгәр гыйлем алса, фарызны үтәгән була һәм әҗерле, саваплы була торган була. Аллаһы Тәгалә һәр барчабызга тәүфик, һидаят биреп, файдалы гыйлемнәр алып яшәргә насыйп әйләсен. Вәссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.